Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Muhterem Müslüman kardeşler. Adam balası şuşu dünyaya kilgeç, gözünü açqaç, şuşu dünyanın havaсын sulagaç, nişlesin şuşu dünya bilen bik tığız beyli bula. Менә şuşu dünyada yaşaganda dünyanın motorlığını görüp, anın rizıgın aşap, anın көңеленә şuşu dünyaga yaratу arta. Менә монда әлбәттә аера белергә кирәк дөньяны яратуны, дөньяга бәйлелекне һәм ихтияҗ дигән төшенчәләрне. Ни өчен дигәндә, бүгенге көндә кеше шушы дөньяны ярату аркасында, артык сөюе аркасында кайбер мөһим әйберләрне онытып җибәрә. Һәм шушы дөнья артыннан куа башлап, гомеренең үткәнен сизми, башка кешеләрне күрми, шуның аркасында гынахка да кирип китәргә мөмкин. Менә шушы дөнья куу турында, дөньяга мөкиббән китү турында бүген әзрәк сөйләшеп китик әле. Бу дөньяның асылы нәрсәдә соң? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, бу дөнья ди Аллаһы Тәгалә өчен юл кырыенда сасыган, бызылган кәҗә бәтиенә караганда да түбәнрәк дәрәҗәсе. Ягъни бу дөнья Аллаһы Тәгалә өчен ул иң мөһим урын түгел икән. Бу дөнья безнең өчен мөһим урын. Әмма Аллаһы Тәгаләнең бу дөньяга булган мөнәсәбәте шундый. Ул бу дөньяны карый, агачларын үстерә, һавасын бирә, яңгырын бирә. Әмма бу дөнья Аллаһы Тәгалә өчен кадерле әйбер түгел. Ни өчен? Чөнки көннәрдән бер көнне Аллаһы Тәгалә шушы дөньяны тузанга әйләндерә. Ягъни бөтен нәрсәне юкка чыгарып, тигезләп куя. Димәк, бу дөньядагы булган әйберләр алар бөтенесе вакытлы өчен һәм бары тик безнең өчен генә ниндидер әһәмияткә ия булырга мөмкин икән. Мөхтәрәм кардәшләр, шушы хадистән күренгәнчә, вакытлы әйбергә, ниндидер чыри торган, бызыла торган әйбергә күңелеңне бәйләү бу бик дөрес булмас иде. Без бөтенебез дә яратабыз сыйфатлы әйберләрне, узакка җитә торган. Әмма бу дөньяның асылы бетә торган булса, юкка чыга торган булса, димәк бу дөньяга да мөнәсәбәт шундый булырга тиеш. Син аны кулланып кал, син аның файдасын ал, әмма йөрәгеңгә кертмә, күңелеңгә бәйләмә. Чөнки син аныкы түгел, ул синеке түгел. Мөхтәрәм кардәшләр, шулай ук Коръәни Кәримдә әйтә, шушы дөньяны ул матаъул гурур. Бу дөнья горурланып, ләззәтләнеп бер яши торган урын гына. Бу дөнья бәхет урыны түгел. Бу дөнья рәхәт урыны. Рәхәт белән бәхетне бүгенге көндә кешеләр бултыйлар. Алар уйлыйлар, мәсәлән, йорт салсам, иләнсәм, кияүгә чыксам, бала үстерсәм, эт алсам, мәче алсам, агач үстерсәм, мин инде шушы дөньяда бәхетле кешемен диләр. Кайбер кешеләр әйтәләр, мин бәхетле, чөнки минем дусларым бар, туганнарым бар, якыннарым бар, бу әйберем бар, теге әйберем бар, мин сәламәт дип үзләрен бәхетле диләр. Әгәр алай карасак, тумыштан бу дөньяда бәхетсез булыр өчен яратылган кешеләр бар микәнни? Мәсәлән, авырулар. Кемнеңдер балалары вафат була, кемнеңдер туганнары вафат була. Булар инде бәхетсез булырга дучар ителгән микәнни? Алай түгел икән. Бу дөньяда әгәр дә син рәхәт, ләззәт эзләсәң, син аны таба аласың. Әмма ул рәхәт, ләззәт сиңа бәхет китерерме? Монсы зур сорау. Чөнки бәхет дигән хис, ул шушы күңелдәге хис. Ул канәгатьлек белән бәйле. Аллаһы Тәгалә биргән әйбергә риза булу белән бәйле. Менә шуның белән килә бәхет. Мөхтәрәм кардәшләр, бу дөньяда кешене шулай ук курку биләп ала. Дөньяны артыннан куган вакытта, шушы кууның бер сәбәбе ул курку. Нәрсәдән курка кеше? Курка үлүдән һәм курка фәкыйрь калудан. Хәйрчелектән курка. Кызганычка каршы бу хис бүгенге көндә мөселманнарны да урап узмый. Мәсәлән, үлемнән курку аркасында кеше ниндидер кыю адымнар ясый алмый. Әйтәсе сүзне әйтә алмый, эшлисе эшне эшли алмый. Бәлки, билгеле бер урыннарда әйтергә дә кирәктер, эшләргә дә кирәктер.
Кемнедер якларга да кирәктер. Бәлки кемгәдер каршыда чыгарга туры килер. Әгәр дә мәсәлән бер зәгыйфне яклыйсы булса. Ләкин үлемнән курку аркасында син буларны эшләмәскә мөмкин. Башыңны тәвәккыш кебек кым астына тыгып, миңа гына тимәсәләр ярар дип утырырга мөмкин. Шуның аркасында дөнья да үзгәрмичә кала, мөхтәрәм кардәшләр. Һәм шулай ук фәкыйрьлектән курку дигән нәрсә бар. Бүгенге көндә шулай ук мөселманнар да күңелләре белән дөньяга бәйләнгән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Минем өммәтем өчен иң зур сынау килер ди, ул да булса туклык булыр ди." Чыннан да бүгенге көндә туклык, Аллаһка шөкер. Бу туклыкны ни Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям, ни аның сахабалары, ни аннан соң булган кешеләр дә күрмәгән. Әле безнең әби бабаларыбыз да бу туклыкны күрмәгән. Менә безгә килде хәзер шушындый заманалар. Без инде ризыкны ташлыйбыз. Инде хәзер ничек ашарга дип түгел, ничек ашамаска дип уйлыйбыз. Бер галим шулай итеп, Аллаһы Тәгаләнең ризыкландыручы дигән бер сыйфатын тикшерергә була. Кызык өчен генә. Ул нишли? Ул алада шушы бөтен малларын, бөтен әйберләрен калдырып, ризыксыз нисез кирип китә мәгарәгә, пещерага. Кирип утыра да шунда утыра. Аллаһы Тәгалә ашатса, ашатсын мине ди. Үзем чыгып моннан йөрмим ди. Бер заман бу мәгарә яныннан үтеп барган мусафирлар. Шушы мусафирлар мәгарәдә утырган кешене күреп, янына киләләр дә, нәрсә булды сиңа диләр. Бу җавап бирми. Нишләп утырасың монда ди, җавап бирми. Булар уйлыйлар моны авырый дип. Киләләр дә ашыйсың киләме диләр. Бу җавап бирми. Шуннан соң теге мусафирлар әйтә, моның шуның кадәр хәле беткән ахырсы ди, үзе ашый алмый, үзе сөйләшә алмый, авызын кайрып ачып, ризык салык әле авызына диләр. Бер никадәр кеше тотып тора, берсе авызын кайрып ача башлый, һәм шул вакытта бу галим килеп җибәрә. Һәм әйтә: "И Раббым ди, шушы хәлдә дә ди, син килеп авызыма минем ризык салучы, син мине ашатучы, эчертүче ди." Менә шулай итеп Аллаһы Тәгалә ризыкландырам дисә, шушы хәләттә дә ризыкландыра. Димәк, мөхтәрәм кардәшләр, бу дөньяны куу, бу дөньяга йөрәк белән бәйләнүнең мәгънәсе, файдасы юк. Аллаһы Тәгалә синең тормышыңны кили, әгәр дә син Аллаһка ышанып, аңа тәвәккәл кыла алсаң. Монда бик матур бер кагыйдә бар. Аллаһы Тәгалә шундый бер әйтик инде тасвирлап әйткәндә, Аллаһы Тәгаләнең эше белән шөгыльләнмәскә кирәк. Үз эшебез белән шөгыльләнергә кирәк. Ә безнең эшебез нинди? Аллаһка буйсыну, итагать кылу. Ә Аллаһы Тәгаләнең эше нинди? Безне ризыкландыру, сәламәт итү, тормышыбызны кайгырту. Шуңа күрә без үз эшебез белән шөгыльләнсәк, Аллаһы Тәгалә безгә тиешлесен үзе бирә. Әгәр без тормышыбызны кайгыртып, ризыкларыбызны кайгырта башласак, итагатьне, намазны калдырып, барбер Аллаһы Тәгаләнең эшен эшли алмаячакбыз. Вассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.